بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram musulmon qardoshlar. Alloh Taala kishiga bu turmushda bik ko'p yashov yo'llarini bergan. Dunyoga kelgan birinchi kundan biz o'zimizning yashov yo'limizni, turmush yo'limizni topirga tirishamiz. Buning uchun bizga atiyani tarbiya bera, maktabda bilim beralar, institutda bizga dars yo'lini saylarga o'ratalar. Axir chekda kishi endi o'zine turmush yo'lini saylay. Albatta, nindi yo'lni gina saylasak da, muhtaram qardoshlar, eng qizig'i shunda bizga qadar bu yo'l bilan endi yashaganlar. Masalan, kishi aytay ekan, men o'zimcha yashayim, bir kim qo'shqancha tugul desa, alay bularga mumkin tugul. Demak, ul qayandir nindidir kitaplar o'qigan, kimdir nindidir so'zlarni o'rgangan, ham shuning bilan hozir turmushda yashi shuni o'zine prinsip etib olgan. Mana shunga ko'ra da muhtaram qardoshlar, bizning dinimizda din degan so'z ul nindidir mistik g'ibodat bilan bog'ligina ayber tugul. Din degan so'z ul umuman yashov yo'li, turmush ravishi ham sening dunyoda tutgan prinsiplaring. Mana shulay deb qarasak agarda, har bir kishi da din bilan yashay deb aytib bo'la. Bari tek ul ayrıla. Alloh Taoladan kelgan dinmi? Yoki kishi o'zi o'ylab chiqargan, ya bo'lmasa shaytondan kelganmi? Muhtaram qardoshlar, agar to'layim bizning turmushimizni bo'lib qarasak, turmush bizning ikkiga gina bo'linar ekan. Alloh Taola yo'li ham shayton yo'li. Mana shu shayton yo'li ul ko'p qirli. Ul bularga mumkin nindidir izmlar bilan bog'li, masalan, ul bularga mumkin nindidir falsafiy fikrlarda, ul bularga mumkin nindidir sektalarda, ul hatta bularga mumkin aligi ateizmda. Ул күп qirli, әмма аларның бөтенесенең башында утыра шайтан үзе. Чөнки аның максаты, шайтанның максаты үзенә табындыру түгел. Аның максаты кеше иң мөһиме Аллага табынмасын. Нәрсәгә табына? Инде ансы аңа мөһим түгел. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр уйлап карасак, кешенең хәле бик авыр. Аллага ышанмыйм дип әйтә икән ул, шайтан юлына басырга мөмкин. Мәсәлән, ниндидер юлга чакырган вакытта, ниндидер яшәү рәвешенә чакырганда, һәр бер шушы юлның, рәвешнең башында торган берәр зат, кеше булсын, нәрсәдер безгә вәгъдә итә. Шайтан безгә әйтә, менә булай эшләсәгез сезгә рәхәт була ди, әйбәт була ди, узаграк яшәрсез ди, моның турында уйламагыз ди, һәм башкасы, һәм башкасы. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе хак ди, ягъни ул сүзендә тора ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, мин сезгә килдем чакыручы буларак ди, ә шайтан сезгә килде алдаучы һәм бизәүче буларак ди. Менә аларның принциплары икесенең ике төрле. Динебез, Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә әйберне ничек бар шулай күрсәтә һәм әйтә, акыллы булсагыз сез моны сайларсыз ди. Әмма шайтан начар әйберне бизәп күрсәтә. Менә аның тип алдау принципы. Шуңа күрә бит, әгәр дә мәсәлән каракларны карасак, җинаятьчеләрне, алар һәр бер нәрсәнең дә ахырына карамыйлар. Башында караганда бөтенесе дә әйбәт булыр кебек. Мәсәлән, бу малны урласаң, байырсың кебек. Бу кешене үтерсәң, проблемаң бетәр кебек. Инде хәзер бу кешенең китереп суксаң, ул шундук ягылыр да синеңа бүтән кымат чауламас кебек. Һәм башкасы, һәм башкасы. Шул ук гаилә тормышына кадәр. Әмма ахыр чиктә бу безгә бизәлеп күренгән бөтен нәрсәнең дә ахыры начар тамамлана. Бит кеше эчә башлаганда да, аракы эчә башлаганда да ул бит матур башлый. Ямсыз итеп башламыйлар бит.
Әйтик, бер генә вакытта да ниндидер ремонты булмаган, әллә бер подвалга кирип, шунда күселәр арасында аракы чыгарып, аракы да түгел, самогон чыгарып эчә башламый кеше. Ул матур, бәйрәмнәрдә затлы аракы, затлы шәрәпләрне өстәлгә куеп, матур итеп тослар әйтеп башлый. Ягъни ничек итеп аны шайтан бизи. Ахыры бетә подвалда. Беркемгә кирәк түгел, сасып беткән, кырынмаган, шунда гаиләң синен ташлаган, авыруларга үзеңгә шушы бәйләнеп яткан хәлдә каласың. Менә шайтанның матурлавы күренә, мөхтәрәм кардәшләр. Моның өчен аның төрле кораллары бар. Ул кешенең иң зәгыйф, иң нечкә җирләренә кагыла. Ул аңа әйтә, мин сиңа рәхәтлек бирәм ди. Мәсәлән, кыз белән егет йөри башлаган вакытта да бит бик матур башлана. Мәхәббәт ярату, төннәр буе күзгә күз карап утыру, матур итеп шәмнәр яндырып, анда рестораннарга бару. Ахыр чиктә ике якның шулай бит кыз балага узып, аборт ясатып, елап, кайгырып, хәсрәтләнеп, ахырында шушындай бер ямсыз итеп бетеп кала. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, шайтанның юлларының берсе ул да булса рәхәтлек, нәфис. Әмма бу очракта безгә Аллаһ Тәгалә ярдәмгә килә дә әйтә. Бөтен рәхәтлекне мин бирәм ди. Шайтан бирә алмый сезгә бер нәрсә дә ди. Ул бары тик вәгъдә генә итә ала ди. Икенче бер юлы, шайтанның безгә килә торган юлы, ул байлык вәгъдә итә. Әдреселеге безне фәкыйрлек белән куркыта. Менә аның аермасы нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә мин сезгә байлык бирсәм ди, ла ин шакартум ла азиданнакум. Миңа шөкр кылсагыз, мин сезгә арттыручы ди. Шайтан фәкыйрлек белән куркыта, ягъни моны эшләмәсәң, хәйрче каласың. Садака бирергә телисең икән, бирмә, акчаң кими. Я булмаса, әлегедә баягы менә бу әйберне алып кайсаң, кыстырып куйсаң, байысың. Бу кешегә хезмәт хакын биреп бетермәсәң, үзеңнеке артыграк була, күбрәк була. Әйе, менә бу документларны хәзер башкачарак сәтеп куясың да, сиңа керә бөтен акчасы, бөтен малы, һәм башка шушындай юлларын ул безгә күрсәтә. Ягъни фәкыйрлек белән безне куркыта. Менә бу очракта да Аллаһ Тәгалә безгә ярдәмгә килеп, ышанмагыз ди. Аллаһ Тәгалә сезгә ризык бирүче ди. Бу җир йөзендә булган һәр җан иясенең дә ризыгы Аллаһ Тәгаләдә дип әйтә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә игътибар итсәк, шайтан безгә вәгъдә иткән, я булмаса безгә күрсәткән юлларның берсе дә котылуга, куанычка, шатлыкка китергәне юк. Бөтен дөньяны карасак та шулай, мөхтәрәм кардәшләр. Ниндидер халыклар, ниндидер илләр хәтта юкка чыгалар, шайтанга алданып. Я булмаса җәмгыятьтә бөтен мораль принциплар бозылып, кеше фәхешлеккә, бозыклыкка чума, шайтанга алданып. Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән юлы, менә без әйткән дин юлы, ул, мөхтәрәм кардәшләр, нәкъ шушы чын вәгъдәнең үтәлгән юлы. Шундый бер матур сүз бар, хәтта китапта чыккан иде. Динсез тәрбия, тәрбиясезлек дигән. Менә шушыны безгә, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче онытмаска кирәк, һәм Аллаһ Тәгалә безне саклый күрсен шайтан юлыннан. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.